264 хәдис. Ган Ганил Бара марфуган. Әл-Бара пәйгамбәребездән хәбәр итә. Афшус сәлам тәслиму. Сәлам таратыгыз һәм имин булырсыз. Сәлам таратыгыз һәм имин булырсыз. Монда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәдисне әйткәндә тәслиму ди, имин булырсыз ди. Безнең Коръән тәфсирендә һәм хәдисләр тәфсирендә галимнәребез шундый кагыйдә әйтәләр, шундый кагыйдә бар. Әгәр берәр нинди әҗер савап ниндидер гамәл өчен берәр нинди әҗер савап ягъни берәр нәрсә әйтелә икән һәм бу нәрсәнең сыйфаты нинди икәне әйтелми икән, димәк бу бар нәрсәне дә үз эченә ала. Бар нәрсәне дә үз эченә ала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хәдистә әйтте, тәслим диде, имин булырсыз диде. Нәрсәдән имин булырсыз икәнен әйттеме? Юк, әйтмәде. Димәк, шушы кагыйдә белән бар нәрсәдән нинди явызлык, нинди начарлык бар, барысыннан да имин булырсыз. Күрәсезме, сәламнең нинди зур, ягъни җиңел эш, ләкин аның нәтиҗәсе, аның әҗер савабы бик зур. Баракаллаһу фикум.